Нишләр идек икән без? Бер көн килеп, әгәр әйтсәләр, азга гына теге дөньядан әниеңне кайткан дисәләр. Әгәр әни кайткан дисәләр, ыргыр идем башта күкләргә, кычкырыр идем күкне ярып, ишетелсен өчен күпләргә. Әгәр әни кайткан дисәләр, бер Худайга ялына, шабар идем абына, кайтып җитәр өчен янына. Әгәр әни кайткан дисәләр, рәхмәт укыр идем барсына, гафу сорар идем барсы өчен. Мин тезләнеп, әни каршына. Әгәр әни кайткан дисәләр, башны куеп аның алдына, кулым битләремә тидереп, иркәләнер идем азгына. Әгәр әни кайткан дисәләр, мин йоклатмас идем әнкәйне. Авызына гына карап торыр идем, әни ни сөйләгәнне, әйткәнне. Әгәр әни кайткан дисәләр, шәйләр эчәр идек утырып, үзем ясап бирер идем шәйне, мөлдерәмә итеп тутырып. Әгәр әни кайткан дисәләр, белмәс идек барын эшләргә, әллә ниләр эшләр идек тә бит, терсәк ерак хәзер тешләргә. Риза инде хәзер, әнкәйләр матур булып төшкә керсә дә. Әгәр әни кайткан дисәләр, аңлыйм, бу сүзләрне кемдер сынар өчен генә әйткәнен. Беләм инде, газиз әнкәйнең, барып ала алмаслык, кайта алмаслык җиргә киткәнен.